Bu dünyada kişilik yazmışı күзгә күренмәс зат, әллә üstübездә yüzүче илаһ кулы кебек канун белән идарә ителәме? Һәр хәлдә кешенең хәтта үз ихтиярында кулда тота алмавы хак. Бу патша йомыркасы. Аңлашылды. Мин бу алымны яхшы беләм. Барысы да синең аркаңда. Синең аркаңда Гриффит үлә язды. Барысы да синең аркаңда. Кылыч хуҗасы. Ишеттегезме? Лашын отряда авырлыклар кичерә. Әйе, үткән сугышта алар бик күп кеше югалтты. Төгәл әйтә алмыйм. Әмма солдатлардан алар Чудер кальгасында зур җингә дучар булган дип ишеттем. Зур җин? Мин моны ялган дип уйлыйм. Уңышсызлыкларыннан игътибарны читкә юнәлтмәкче булалар. Балалар ялганларга тырышамыни. Әмма Гриффит ахыр чиктә кальганның капитуляциясенә ирешкән. Аларны уңышсызлыкта гаепләп булмый, ләкин югалтулары чыннан да зур. Моннан тыш Гриффитны ПР дәрәҗәсенә күтәрәчәкләр дигән имеш-мимешләрдә йөри. Әйе, мин дә ишеттем. Чынмыни бу? Соңгы казанышларына күрә, аның патша алдындагы абруе артканнан арта бара. Ачуны китерә. Ни өчен патша яугиргә бу титулны бирергә тиеш ди? Бу бит Лашын отряды командиры. Каты эләккән сезгә. Сез сугыш кырында җен очраткан дип ишеттем. Сезне шул хәтле яралаучы шул җенмәлле? Әллә сез караңгыда этне очратып, аны җен дип уйладыгызмы икән? Бу бик ихтимал. Ах, сине! гафу итегез. Яраларым аркасында аягымда бик басып тора алмыйм. Ләгънәт! Кылычым сине чакыра. Хәшәрәт! Гац! Нәрсә булды? Күрәм барыгыз да монда. Сиңа инде йөрергә ярыймы? Әйе. Барысы да синең аркаңда. Онот, сине беркем дә гаепләми.
Каска ул вакытта башын югалтканга гына шулай диде. Ну, нишләргә уйладыгыз? Без Гриффит янына барырга телибез. Ләкин аның янына килүчеләр бар инде. Министрлар, епископлар, сарай түрәләре. Кайбер югары дәрәҗәле дәүләт эшлеклеләре Гриффитны санга сукмый, ялланган гади бер кеше дип саный. Шул ук вакытта башкалар үзләренең киләчәген кайгыртып, аңа ялагайланалар. Әйе. Моңаша без моны тиешле дип кабул иткәнбездер, ләкин моңа кадәр Гриффит тел тидергесез булып тоела иде. Ул бит Мидленд армиясендәге иң көчле отряд командиры. Яхшы. Кая киттең, эй? Тукта. Әйткәнне ишетмәдеңме әллә? Барысын да ишеттем. Шуннан Шуннан, алай диме. Син Гриффит улы кунакларын кабул иткәнен көтәргә тиеш. миңа димәгәе. Минем бары яраланган дустымны күрәсем килә. Гац. Булды, киттем. Керергә ярамый. Зинхар, зиярәт тәмамланганын көтөгез. Ах, сине! Гафу. Аңгыратер. Рикерд, минем белән барасыңмы? Юк. Ярар. Эй, Гриффит. Туйдырдың да соң. Җитте инде мине. Нәрсә дигән сүз бу? Ник? Ник гел шундыйсың син? Ник Гриффит сине шул кадәр югары бәяли? Аңламыйм. Эй, Гац! Мин кире уйладым. Соңрак килермен. Мин Гацның хисләрен күпмедер дәрәҗәдә аңлыйм кебек. Соңгы арада Гриффитка якын барырлык түгел. Ул чит кеше кебек. Гриффитка сине шунда ук үтерәсе иде. Кешеләреңне бар дип тә белмисең. Котырган эт кенә син. Ник? Ник гел шундыйсың син? Барысы да синең аркаңда. Синең аркаңда. Синең аркаңда. Кахар. Ни димәкче булды икән ул? Чыккандасың җинең. Гриффит. Син кылычыңны булгый аласың. Ә бит безгә бер төрле эләкте. Ныкта инде үзе. Кичәге өчен гафу. Барысы да хәлемне белешергә килгән. Бу министрлар яралануымнан файдаланып, түбәнсетеп, көндә килеп китәләр. Дөресен генә әйткәндә, мин алардан тәмам гарак. Һәр хәлдә сайлау мөмкинлегем юк инде минем. Бу Носферату Зод. Шул хәтле зур җиннең барлыгына ышанып бетә торган түгел.
Вакыт куркыныч төш кенә булды бу дип тә уйлап куям. Ләкин икенче яктан, кешеләр аның турында белмәсә дә, ул җиннең чынлыгы күзгә күренеп тора. Мин моны хәтта үзенә күрә бер илаһи зат дияр идем. Иблис кебек диясең киләме? Кем белгән? Аермасы бармыни? Карале. Мин ничек котылып калдым? Сугышның иң кызган чагында аңымны югалттым бит. Муеныңдагы менә бу әйбергә рәхмәт. Әгәр сез бер-берегезне чыннан да дус дип саныйсыз икән, онытма. Ул максатына ирешә алмаганнан соң, син үлем белән очрашачаксың. Син аннан берничек тә кача алмассың. Зотка бу әйбер таныш икәне аермачык. Ул мине явызлыктан саклый кебек. Теге күрәзәче карт хатынга рәхмәт инде. Мин тагын сиңа бурычлы ахрысы. Әйт әле. Ник син миңа 3 ел элек яхшы солдатны югалтасым килми дидең? Мин синең сугышчыларыңның берсе генә. Ләкин син минем өчен, гади солдат өчен гомереңне куркыныч астына куярга әзер идең. Синең кебек акыллы егетләр гадәттә булай уйламыйча эш итмиләр. Нигә алай? Менә сиңа мә. Мин барысында 3 ел элек ачыкладык дип уйлаган идем. Бер нинди сәбәбе дә юк. Сиңа нигә икәнен белү мәҗбүриме? Һәр тапкыр минем үз гомеремне синең хакка бирергә әзер булуымның сәбәбен белү чыннан да мөһимме сиңа? Юк, бары Сэр Оклашын, күрәм халәтегез яхшырган. Гали җәнәп? Эй, Гац! Оятсыз! Син патшага баш имичә калмакчымы? Сүзен әрсе, күтәрегез башларыгызны. Мин биләмдә йөрим. Ләкин Гали җәнәп, Даими хәрби киңәшләр замокта барысын да аякка бастырды. Кызганыч, ял итәргә һич вакытым юк. Таныштырырга рөхсәт итегез. Бу минем энем граф Юриус. Ул ак аждаһа отряды генералы һәм тәхеткә чираттагы кеше. Мин Гриффит. Сезнең белән танышуыма шатмын. Милорд Гриффит, сез лашыннарны җиңүгә илткән сайын сезнең белән горурланам. Сез бик миһербанлы. Сугыштагы батырлыгыгыз өлкән яшьтә булуымны онытырга мәҗбүр итә. Хәтта сугышчан рухымны күтәрә. Бу миңа әбигләрем белән янәшә сугышкан яшьлегемне искә төшерә. Гали җәнәп, сезгә рядовой командир белән сөйләшеп тору килешми. Минем аның белән сөйләшәсем килә. Дөресен әйткәндә, сарайдагы кайбер дәүләт эшлеклеләре монда булуыгызны ышатып бетерми. Абруйгыздан хафаланып, гадәти килеп чыгышыгыз Миндланд армиясенә тискәре йогынты ясар дип куркалар. Әмма җиңүне дә халыкның тормыш дәрәҗәсендә исем я килеп чыгыш китерми шул. Без тыныч булмаган чорда яшибез. Шуңа мин иске горыф-гадәтләргә бәйле аристократ генералларга түгел, сезнең кебек гаҗәеп кешеләргә таянамын. Илемә ныклы нигез салырга ниятлим. Мин кабат сез Гали җәнәпкә бик рәхмәтлемен. Бу туташ кем була?
Бу минем кызым Шарлотта. Ул бик оялчан. Аның сүзләре буенча, ул тәкәббер сугышчылардан курыкканга, сарай диварларыннан сирәк чыккалый. Шарлотта, кил монда. Ул бик тыйнак кыз. Ул минем бердән-бер кызым булганга, мин аны иркәлим. Аны гафу итегез, лорд Гриффит. Әйдә, киттек, Шарлотта. Кичерегез. Сак булыгыз, туташ. Ахмак! Принцессаның тәненә кагыласы булма. Эй, карт! Әдәпсезлегемне гафу итегез, мөхтәрәм лорд Юриус. Ник калдыгыз? Юк, бар да яхшы әтием. Ярый. Киттек, принцесса. Һәр тапкыр минем үз гомеремне синең хакка бирергә әзер булуымның сәбәбен белү чыннан да мөһимме сиңа? Ул синең хакка диде. Мин гомерем буе шушы җавапны көттем микәнни. Ләкин хәзер кылышым аңа хезмәт итә. Барыгыз да тыңлагыз. Бу калганың никадәр әһәмиятле булуына төшенәсезме? Юк, сэр. Аңгыралар, үз тарихыгызны белергә кирәк. Тыңлагыз. Долдрины яулап алып, без беренче тапкыр дошманның сафларын бүлеп чыга алдык. Бу ныгытма армиябыз Миндландка һөҗүм итә алсын өчен плацдарм буларак төзелде. Бу юлга карагыз. Ул кайчандыр хәрби гаскәриләр өчен Долдри белән корольлек территориясе арасында мөһим үтү юлы булып торган. Ләкин безнең хәрбиләр бу күперне яулап алганнан бирле сугыш барышы үзгәрде. Алар армиябызга Мидландның йөрәген угашарга мәҗбүр булды. Кабарльвиц гаиләсе 300 ел саклап килгән яшерен тактика буенча юлны басып ал, һәм җиңү синеке. Тик җиңүне яулау өчен без оборонабызны ныгытырга тиешбез. Мин оборона мәсьәләсен кайгырттым. Карагыз, дошман безгә һөҗүм иткән очракта бу күпер аша узарга мәҗбүр булачак. Шуңа анда гарнизонның иң алдынгы солдатлары торачак. Бу тарташ күпер булгач, аңа бер юлы бер яки ике атлы сугышчы гына һөҗүм ясый ала. Моннан тыш, капка өстендә чудырның иң яхшы арбалетчылары торачак. Дошманның командирлары күпер буйлап бер-бер артлы атлаганда, арбалетчылар аларны юк итәчәк.
Искитерлік план. Біз дұшманны тармар итәрбіз һәм дахи уйларым ярдәмендә зыяннан құтылып қалырбыз. Сіз миңа таяна аласыз. Дошман күпердән түгел, фланклардан һөҗүм итсә? Берни өчен дә борчылмагыз. Моннан 13 километр радиусында елгада күпер дә юк. Аны кишеп тә булмый. Ә елга шул кадәр киң һәм тирән ки, аны бер атта йөзеп чыга алмас. Дошман сал бәйләсә һәм Безне ташлар һәм йөзем бакчалары урап алган. Монда сал бәйләрлек әйбер юк. Дошман якындагы агачлардан берәрни булдырса да, ул бер юлы җитәрлек гаскәр җибәрә алмаячак. Әллә алар йөзем агачыннан сал бәйләрләрме? Ник Гриффитның хәле яхшыруга безне юлга чыгардылар ул? Сугышта аларга безсез читен бит. Тик яхшы коралланган. Алып рыцарьләрдә бу калганы яулап ала алмады димәделәрмени? Алар зур югалтулар кичергән диләр. Рыцарьларның 3тән 2-се замокның күперендә үк үтерелгән дип тәсилиләр. Чынлапмы? Хәзер безнең чират. Без аларны юк итәрбез. To any side, just shouting. What is there? It's just a sound. What it's trying your crown. I'm spanning my grass, walking back so when my grass you're fading. I'm waiting so long. I'm waiting so long. I'm waiting so long. Киләсе серия. Һәр кеше үз максатларына ирешү өчен үзен корбан итә. Бигрәк тә күкрәгендә яшь йөрәк типсә, ул үзен яндыручы ашкынуны баса алмый. Дан казанып, кыялларны югалту. Мондый язмыштан сирәк кеше генә котылып кала. Хәйлә кору.